Xayrli irtə, hörmətli tamaşaçılar, xayrli irtə Respublika tapşırığında həddə min Alhu Sufyanova sələmləyi. Yaydan motor gündəri iyul ayı, yeləkli ay həm yaşınlı ay deyərsin ki, eti gün kidarala yaşını mənən aralaşırğa mümkün. Qoyaş da yaxşığına qızdırıb ala, hibələb yamqırıla yağıb getə. Odaqlamay tap, ışı kurkəm iyul ayında Respublikamızın aburuylu kişilərinin birihi, Başqurt jurnalisti, dövlət işməkəri, Rəsəydin Başqurtistanның atqalanğa mədəniyyət xidmətkəri, Salat Yulayef ordeni kavalyeri Təlqət Niğmatullah Sağitov özünün matur kurkən bayramın qarşılay. Həm biz ulu şəxsdə bizim studiyaga saqırdı. Xayrli irtə. Xayrli irtə, xayrli irtə. Təlqət Niğmatullah, biz hizdə əlbəttə televiziyanla kurubizgə bik şadbız. Həm hizgə oşı televiziyyə bik yaxşı tanış. Әйтергә кәрәк, 1986 елларда Башқұрт СССР-ның телевидение һәм радио тапшырулар буенча дәүләт комитетының рәисе булып эшләгән һегет, ул 6 елдан ашу, зур гына дәвер бит. Уныһыла, дөрес. Зур гына дәвер. Бына теле радио компанияга килеп индегез бит инде. Үзгәрешләрдә шундук күрдегездер инде мөгаен бит. Әмма бында һез быгатикнда килгәнегез бар. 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 Yok da kilgeler. Үзгәрештәр күп кенә. Күп. Аны үзгәрештеп хатта кабул итмәйм. Чөнки әйтерһең дә гомер буе шундай мотор булган безнең телестудиябыз, безнең телевидениебыз, безнең радио комитетыбыз шундай күркәм булган, шундай көләс булган, шундай асык йөзле булган һәм үзенә килгән кунакларны мотор итеп кабул итеп Onlar bilen әңгәмәләрен, һөйләшүләрен халыкка yetkергән оешма дип беләм. Булай җитдирәк әйткәндә, әлбәттә, үзгәрешләр күп. Мин хәтта барыһында барыла үзгәргән типте әйтә аламдыр. Чөнки мин киткәнгә 36 ел ул вазифанан. Тәлгать Миңгатулла улы менән без экскурсиялар оештырып алдык. Телевидение буйлап, һәм әлбәттә һезнең хезмәт юлыгы шул тиклем бай. Без уйланып та, нисек күрһәтергә ошо бер генә сәгать, бер сәгатьтә түгел безнең эфирда. Шуның өчен һезнең белән һөйләшеп, без Өфе буйлап, һезнең эш урындары буйлап сәяхәткә юлландык. Шулай. Бына әле буларна гына булды, ошо безнең бәләкәй генә сәяхәт. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачыларга, ошо видео алманы күрһәтеп китәйек. Әле үдегез дә күрмәгәнсегез. Юк. Бергәләп карап китәйек. Һуңыннан әңгәмәне дәвам иттербез. Һөйләштек. Әйдәгез, шунда караек. Бу микросәяхәтте менән башлавыбыз үзенчә бер тәрән мәгънәгә ия. Чөнки минең тормышта гына түгел, безнең буыннарның тормышында зур роль уйнаган мәйдан. Zamanında bu en tüp üdəgiyini bizim başqalanğıma tügül Respublikanın bütün əhəmiyyətli vakıqalar uşunda bulayını, uşu türələ ornaşqan binalarda bulayınız. Hem uşunda oq, onda 5-ci qatda Apkom Komsomol tegen bir uyuşma bulatırğayına. Tap uşunda minə 21 yaşarım, mini universitetlə bitməgəynim, mini sakırdılar işkə. Buna ortalağı 5-ci tədrələ Минанда отырдым, өлкә комитеттің секретары болғандан соң, пропаганда һәм агитация буенча секретар болғандан соң. Комсомолдар елы демәк иң сагы елларның бере. Әлбәттә, өстәвенә яшьлек елы. Яшьлектә тагын бер нәмә әйтәм әле. Анда әйттем бит, минең 5-ci кат дип, менә бу сәнгать училище. Монда минең буласа хәләл ифетем җир бүлегендә укый. Исеме Фәрзәнә, мин аны әллә иркәм дип әйтәм, яшьтән иркәм дигәнем. Да хатта көлә торган картайгачта миңа иркәм дип әйтермен микән дип, шуннан көлә бер рәхәтләнеп. Әле әйтәм, бер дә көлмәбез. Шунда менә бер мотор американский көлөтә үсә утырган, ана тигән хмак. Анда ул моны миштәйне. Шуның тирәләй зур скамейка эшләгән, тирәләп кешеләр утыралар иде. Без шунда сорашырга яратабыз. Сәгать 5ләр җитә башлаһа, мин тәҙрәнән карайым. Элек без 5кә тиклем эшләйнек. Анда иркәм утыра мине. Тизрәк эш тамамларга ла җибәрүгә кирәк. Яшьлек. Менә шу майданга килһәм, уларның барыһы искә төшә. Яңа елда бөтен ялкыннарда шунда куйлар үзе ниндәй зур байрам була инде безнең яшьлек өчен. Теге вакытта охшаймырат не буенча пахтар керәм. Аның монда килеп басуы үзенчә бер дәрәҗә, үзенчә бер мәртәбә уйлай. Менә шулай матур итеп бидәһәләр. Булда Алла бирһә яшьтәргә лә, олыларга ла матур ял урыны, күңел тынычлыгы бирде урын булыр дип уйлыйм. Тәлгать Матуш, без әле Совет майданынан Совет урамына, әйе.
Кыткак кына ol. Касандыр бул балалар тодур йөртөйне. Birden bir belki bulmağım mümkün file. Şunday devletlikki uzak yıllar. Şundan yanı binalar tüzülgöz. Bunda uyuşturdular maksus muzika urta mektebi. Hem ol buna bu yıl 50 yıllarında bilgeleyi sakindi. Hem hızlı yiyen sarıgızda oşu muzika mektebinde okugan. Mening iti yiyen sarımda oşu muzika mektebinde okuna. Şundan selam verdik. Ничего, uyduğunuz hal. Rahmat, yaxşı. Ne maşlap tüyürüğü bultırala şımgına. Biz ikinci korpusta barıp qarab kelemiz. Mana biz bu merapretiyalda Fransızın hatta konsulu kelip andagı askayını hatırlayagıdır. Alar vaqada berdiler, bizga kompüterler berib, ne berib deb Fransız zalı şundan tagın indedir. Çit il zalı buldu. Şoy tugulmu? Anta iyi. Romano Germanskiy filologiyanın zaldары biz. Әйе, хәзер biz şunda buldu. Халык йөрөйме? Бик йөрөй. Evet. Бүгүнкү күндө улар Йөрөгө сәйбәт. керекле залдардын бири. Zamanında oşu Milli Kitapxanasına haklap kaldığı değil. Oy, haklap dep men аны bir vaqt ministr sağımda proyektlari әзерини мен келген сугалардын түзүргө ниетленdim. Şunun proyekti taptık, ettik. Şunun men kartalattım, tüzüstürlerden söyleştim, әліппәкке ақсайық. Мен хәзгә шанрыга була, һәт түләр хәгәт битләрендә. Күпме менә хәтта төземәсесен тарқатырға маташусыздар булды хөкүмәт әгъзалары арасында. Бер һәйкәт, не итәгез аны техник литератураны нигә сыйынтыга бирәйек, гуманитарный университетка бирәйек. Менә итеп бөтен дөнья тарихын караһагыз әгәр бөтен илдәр алдыңгы тип исәпләгән илдәр библиотека төзегәндәр, таркатмагандар. Ул шатлык шуннан аптырагандан биргән булдылар нигә Киров урамында элекке Киров урамында әле ана яңа бер йорт кылып чыкты бит. Шунда бер йорт була торгайны. Андагы заводтар төште. Шуннан корпусы. Шунда бер ремонтлап башладык. Тагын нужно менештен китеп бардым. Шуннан ул нидиле үтүп баргаттылар, тагын жаңаны төзелдиләр. Менә шулай турып язмышы апарык әсәнешле булды ул аның белән. Аллага шөкер, менә әле ышанычлы кулдарда дип ышанайык. Яме? Уштыр. Давай пока. Менә һезе бул урамдалы таныйсыздар. Нишә тәңгеле. Күрешәләр. Аллага шөкер, как раз бunda мәдәнияттәр тупланганда ирдә бит инде шуңа күрә ул гаҗәп түгелдер. Аллага шөкер. Танымай китәләр гаҗәп булыр инде. Әһәд үдеге таныр җигит барыбырдан. Мин таныйм. Кешеләрдә ничектер таныйм. Иң кызыгы министрлар кабинетының 4-нче катында язучылар союзы урнашкан иде. Минең икенче эш урыным шунда булды. Комсомолда 11 ел эшләгәндән соң мин анда 5-6 должностьта эшләдем. Ишембай газетала комсомолда эшләдем. Второйда, первойда монда замзавта, секретарьда булдым. Эшләмәгән ерем калмады инде. Шуңа монда күчерделәр менә. Нәҗдинишез. Хо, салам, хома. Хәлдәр. Ничего? Исән һәйрүп ятаһыңмы? Сагитов. Раз Сагитов, конечно, известный, да? И директор этого колледжа назывался школы. 50 лет будет нам в этом году. Да, они готовят это. Вот здесь это заброшенная одна стена была, трехэтажная. Мы приняли решение и все это мы снесли до конца. Потом здесь построили хорошее общежитие для детей, интернат. А вся эта усадьба, 4 здания, 5 зданий, да? Нет, это... там 3 здания. Это здания были купца Нагарева. Да, 901 год постройки. В районах во время музыкальных школ почти не было, мало было, поэтому здесь собирались, азов начинали учить, детей отрывали с 7-летних, 6-летних от родителей, им здесь было тяжело. Конечно, создавать надо было условия здесь. И вот это сейчас полностью, оказывается, вот я слышу, им еще одно здание отдали, там, где раньше находилась правительственная связь. Это очень здорово, правда? Хәзер был здание, полностью мына. Хужага. Средний специальный музыкальный колледж с 1 класса по 2 курс. Дети музыканты. Одаренные дети со всей республики. Шойтырып, мына ушунда миңа эшләргә туры килде. Әхсәт Мирзаһитов председателен ул вакытта. И күпме әллә ни тиклем язучылар белән мин ушунда танышугына түгел якынайдым. Шуннан инде 3 сөнөйем. Ярак өйрәнмәгән бит күсеп. Мына гына күстек мына зданиягә. Мине менән анда инструктор итеп эшкә алдылар. Инструктор итеп мәдәният бүлегенә. Шуннан соң менән мине һәнәккә ибәрләр инде. Тормышыгыз
бик тиз генә 180 градуска әйләнеп китә. Булай шүкер. Тәм буламы? Була. Бұл заманда культураға мөнәсәбәт тәшвайрак булган микән, мөмкинсезлек булмаган микән. Ана бая мин һәргә күрһәтеп киттем, сәнгать институтына әйләнгәс, безнең президент Муртаза Габайдуллович Рахимов игътибарын вообще шул заманда бик күп бүләйне мәдәнияткә. Бuna ул вакытта мин икенче тапкыр министр булуга туры килде. Бuna төзелде, ошо ремонт үткәрелде. Яшьтәр театры төзелде, аны үзгәртеп курып эшләнделәр. Шуннан соң оның вакытында Башкорт театры ремонтын ниһаят бетереп куйды, әллә касан башлаган. Оның заманында Нур театры төзелеп куйды, театр факультетына бирелде, ремонтлатып бер кат үстертеп, шуңа күрә Муртаза Габайдуллович шул хәтле игътибары нык бүләйне. Әгәр эшең бармаһа, һорайда бүләйне әлбәттә. Аны табигый. Һәм һәдендә тырышлык бик зур булган бит. Тырышмай булмайды бәй. Эшең шул бит. Эшең шул бит. Ашаны тапшырганда, Аллаға шөкер, ижад яктан караганда мин бик нитәм, икенче тапкыр министр булганда милли уен коралдары оркестры төзи алуыма. Аллаға шөкер бер көнле без игълан иттек. Менә безнең оркестр анда Рамил Газулинны алып барып директор итеп куйдык. Ауылдаш. Менә ауылдаш белән монда килеп сораштык әле. Аллаға шөкер. Ярар. Менә таныш моңдар, таныш тавыштар дип әйтәм. Чөнки сынапта бердәм авылдашымны күрәм, минең өчен җитди әйтәм, шатлыклы хәл, уңыш теләйм. Матур итеп эшлә. Әтикеләргә хас булган саллы хәштәргә язган. Икенчедән, касандыр ошы йортта мин дә эшләнем. Ошында тарихи архитектур кумартка йорт тора. Ярым йимерелгән, хәзер дискуссиялар бар, аны алып ташлайык, Митрабайга мишайт итмәме, тегеләй булай. Шуны мин кысылдым. Безгә бина кирәк. Мен әйтәм, туктагыз әле. Бу бинаны безгә алабыз да ремонтлап итәбез. Бunda күчәсәк бит. Ну хәзер тагын кысырк яшәгез ахыры. Урын җитмәерәк. Яшьләй. Әллә артабыз. Матур тотагызмы? Тырышабыз. Без хәзер матбугат йортында. Аның тарихы үзенчә бик кызыклы. Сәлам менә. Сәлам. Аллаға шөкер. Мин бу йортта 2 тапкыр эшләнем. Шуңа күрә әлбәттә бу йорт миңа кадерле. Хәзер инде менә моннан киткәнгә лә байтак, әмма ләкин бу йорт белән мөнәсәбәтте үзмәйм. Һуңгы елларда, гомумән, менә һуңгы 2 елда менә мине бер әсәрем Тибеттәме язмаларым Агай журналында чыкты. Анда рубрика бар. Язмыштардан хызмыш юк дигән. Ана шул язмыш бuna ошо егеттер белән мине сораштырды. Менә дигән егеттер мине халыкка чыгарды дип әйтә. Хәтер иткәндәре. Романы сен укыгыз, менә шунда эшләгән усулларга бөтә гомере агайлы монда бар. Монда хатирәләр дә бар, тарих та бар. Шулай ук уны теге романы дип татырга мөмкин, бик кыласлы әсәр бул. Ошо тарихтың уртаһында кайнаган замандашларыбызга бигрәк тә кадерле булды бу җәһәттән. Рәхмәт. Уңыштар. Рәхмәт. Һәм истәсән һәм. Шуннан хәлдәр. Бу шөкер генә. Хәзер ничә ай булды? Ярты ел. Ярты ел, ярар. Ул һеҙҙең кабинет инеме? Редактор кабинеты ошо ине. Монда мин генә түгел, Абдулла Гыният Исмәгыйлов та утырган, миңа тиклем эшләгән Мансур Анварович Аюпов эшләгән, менә Валид Гайфуллович килде. Барганда белә. Хәтерше. Хаказ истәфтән кемгә тапшырганды белергә тиешмен. Кемдә кабул иткәнен дә онытманым. Чөнки ал редакторлар бик дәрәҗәле кешеләр ине. Эшкә алган заманында Лилия Алу Дәүләтбәкова. Хәзер менә яшь кенә ки, әле уже нисәмә елдан берләшә итендә. Менә эшләгән сакта тоже ошынан кире бери торган иде. ошына керәйник. Ну, теге зданиега тегенән дә йөренек, монда утыру юк ине. Ул һәр вакытта тулкынландыра инде ул. Это всегда волнует. Видит почти незнакомые, но знакомые двери, почти знакомых, но незнакомых людей, знакомых, потому что журналисты все прочие, как бы, или незнакомых, которых, может быть, я раньше не знал. То есть все это волнует, это ощущение и новизны, и возвращение к памяти какой-то. Вот, теперь как? Хомагыт.
Теперь у нас вот здесь цифровой мультиплекс. Вот. Цифровой. Все основное вещание идет отсюда. Шунда алмаштырдык төсле аппаратураны мен 982 ел бугай. Чөнки нык искергәйне, Мәскәүдән барып ратып ала алдык. Аллаһка шөкер, Советтар Союзына 7-нче булып мы куйдык. Без бу оборудование хатып ала алдык. Хатып дип тагын өстәйм, чөнки Мәскәү тәүдә Союздаш республикаларга бирә торгайны. Уннан һуң без барып нык харап йөрегәс, бирәбез, әмма ләкин яртыһын хатып, яртыһын безгә кысага, яртыһын безгә тигәс, минем безнең монда җитәкчеләр риза булдылар да, шуннан без аны хатып ала алдык яртыһын. Монда Милхат Закировичтың роле шәкерттің әз булманы. Шуннан һуң инде алып кайткас, аны монтировать итәргә кирәк. Монтировать итәргә кирәк һәм вакыт аралыгын таба белергә кирәк. Чөнки ул бик айлы эш. Шуннан һуң инженерлар безнең ныклап утырдылар. Бер генә арана кирип була. 10 майдан 6 ноябрьгә тиклем. Шул арала һәр көндә бүлеп, шул көндә шунса эшләнергә тиеш, шунса километров кабелей разобрать, столько собрать потом, чтобы не было нигде не ошибок, ничего. И надо отдать должное. Она шул безнең инженерларыбызга, Аннарлыкта Казминих була торган, Волдин, Степанов рәхәтләнеп, матур итеп эшләп, шул хәтлек тырышып эшләп, бер көндә һуңга калдырмай, киренсә бер көн алданрак та тамамлап эшләп, шуны куйган идек. Шуннан һуң инде ул арала барыбер тапшырып алып барырга кирәк. Безнең ПТС була торган Магнолия дигән, ананы тышка куйдык та, тапшыру анан бара, монда 5 нәмә таралган, барыһын да бергә ергә кирәк, яңадан күрһәтергә кирәк. Шуннан Аллаһка шөкер, 7 ноябрьдә демонстрацияны үткәрә алдык. Бұл яңа төсле оборудование белән. Рәсәйнең Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры һәм әйтергә кирәк, Ишембай районының почетлы гражданины Тәлгать Нигъмәтулла улы Сәгитов безнең тапшыруда кунакта. Тәлгать Нигъмәтулла улы, без әле генә видеоязманы карап киттек. Әлбәттә біз аны кыскарттык. Шулай да киләсәктә, Алла бирһәт дип әйтәйек, без аның һезнең һөйләгәннәр бөтәһен дә кулланып, Башкортстан 24 телеканалында сыгарга тырышырбыз. Шундай мотор перспективалар бармы диләрме? Шулай дип ышанайык. Без менә иң адагы һезнең сәяхәт ошо Рәсәй телеканалында экскурсия булды бит инде. Әйе. Шундай замана булган. Төсле телевидение барлыкка килгән бит инде. Төскә әйләнгән. Бuna иң кызыгы, халык шул вакытта нисек кабул итте икән? Һез әлбәттә көткән, һез тырышкансыз бит инде. Әлбәттә. Бuna әле киносюжетта нема белән без туктанып, без өлгердек, Аллаһка шөкер, демонстрацияны бирә алдык дип. Бер ни дә әйтеп китмәй булдыра алмаем. Демонстрация үткәс, хәзер өлкә комитетта, КПСС өлкә комитетының пропаганда һәм агитация бүлеге мөдире булып, вакытта Урал Насырович Бакиров эшләйне. Аллаһка шөкер, без әле аның белән вакыт аралашып торабыз. Ул бер вакыт миннән һорай. Тәлгать, нисек куркманың ти? Мин тәмнәмәнән. Нисек куркманың шулай? Мин тәмнәмәнән. Уңа өлгермәһен. Монтировать итеп, еп өлгермәһен, демонстрацияны күрһәтә алмаһаң. Шунда гына минең башка барып китте. Алла халыкта әйткәнсә мин әйтәм, кайвинде, битте. Шулай итеп, безнең башка мин әйтәм, Урал Насырович анда совсем килмәне. Без бер нәмәне беләйник. Өлгертергә. Эшләргә. Шуңа эшләнек, бик ныклы эшләнек, бик матур эшләнек. Һәм бер ниндәй тоткарлык хезмәт. Аллаһка шөкер, ул усырды үткәрдек. Әлбәттә, төсле телевидениеның килүе халык өчен бик тә кулай, шатлыклы булгандыр. Әлбәттә, ыңгай кабул иттеләр уны һәм инде рәхәтләнеп, әдәм бездә төсле телевидение карай башланык. Аллаһка шөкер. Һез әле лә хаклы ялда дип әйтеп булмай, чөнки һез барыбер да иҗат юлында язышагыз. Менә Мөнир Кунафовна очрашып киттек бит инде. Мөнир Сөхиулла улының әйтер һүзләр бик күп кенә ине, һәм әйтеп китәргә кирәк. Һезнең ошо хәтер иткәндәре эссе. Менә Мөнирга әйтеп китүенсә, ул роман эссе булырга тиеш иде. Һәм ошо уның әйтүенсә,
бик күп кешеләр уны һорап алып укыдылар дине. Шулай диде, шулай. Бик күп кешеләр һорап алып укыдылар һәм озакламай ошо һезнең мәкаләләрегез китап булып сыга. Бердән мәкалә түгел барыбер. Мәкалә моны бunda мәкаләләр дип һезе. Роман сетип дигән нигә әйтергә була дип, чөнки сынапта роман жанрына бер яктан җавап бирә, күләмлелеге белән, әмма сюжет кырылышы дигәннән бар, аны әдәбиятчыларның үз дөнья дигән аны кысылмайбыз. Сетивләре бuna төрле фәһемле вакыйгаларны искә төшереп, төрле фәһемне үрнәк булырлык, яки гыйбрәт булырлык мәйберләрне искә төшереп, ил язмышына, ул вакытта авырвакытлардагы йогынты хардай төрле вакыйгаларны уйлап, хүрәтләп, уларга фикер йөртүме, шулар бис бергә йылгас, ана шулай зур эссәмак булып китте. Алар эссе һәрберһе шулай бер еп белән бәйләнгән булалар. Шуңа күрә бunda инде нәмә дип әйтергә. Аллага шөкер, китап булып сыгыр дип өмет итәбез, өмет итү бу хәзер инде 99% булды. Алла верха килә вторник ул китап минем кулга килеп җитәр дип уйлыйм. Бәлки генә булаларның тиражы, әмма ләкин барыбер аны китап рәвешендә сыгарга кирәк дип дигән фикергә килдек тә, рәхмәт гаиләмә, мине алар хупланылар, һәм без матур иттереп ул китапты халыкка yetkәргә теләйбез. Бәлки библиотекалар аша булыр инде ул башлысы. Әмма әлбәттә ул унда бит инде тарих. Тарих. Күптәр әйтмешләй, безнең буындың биография һәм кабул ителә ул күптәр тарих белән. Чөнки менә 60-нчы еллардан башлап аңлы тормыш дип әйтәкме, алар күбеһе нисектер ил тормышы панорамаһында дөнья тормышына бәйләп, дөньялага агыштырга бәйләп, айрым шәхесләрнең күрү аша, айрым шәхесләрнең язмышы аша, аларны җимләштерү аша, алар анда барыгы укмашкан дип әйтәйме, шунда бер төрле йыелып, шулар тирәләй фикер йөртелә анда. Шуңа күрә күптәр сынапта безнең буынның биография итеп кабул итәләр, минеке генә түгел, һәм шуңа күрә кызыкны тудыргандыр дип уйлыйм. Телевидение хакында ла бар бит инде әлбәттә. Әлбәттә бар. Менә телевидениегә әгәр әйләнеп кайтсак, менә телевидениелә аның үзендә проблемалары бар иде. Әлбәттә бердән бик кысрык яшәйник. Шуны моны киңәйтергә кирәк дигән фикер белән киттем беренче секретарьга Медхәт Закирович Шакиров ине. Ул хупланы киңәйтергә кирәк дине. Төзелеш проектын дине. Хәзер бында кайтып иптәшләр белән кәңәшләшә башласам, миңа тиклемгә рәис Вилләр Ямаллы Даутов ул эшне башлаган булган икән. Ну, аны башка эшкә күсерләр. Аның бармы ул проектты башлаганы бар. Кайда алып карайык әле, алып каранык. Моны как раз дәвам итәргә кирәк дип, шуннан без Ленинградтан Гепра институттан кешеләр сакырып, проектлантларны аны тигенә эшләтеп алдык. Шуннан һуң инде беренче секретарьга баргайнык, ул ни алай бик тиз эшләнегез. Алай ни айрым сарай әле ул телевидение монда бит кысырык. Моны бит нигә интернационалның вышкаларын күсерәбез бит благоварягына. Һезгә менә шулай ана сабашыга рала урын карагыз, тизгенә төзеп куйрыбыз дип башлана. Минем кайф китте әлбәттә, чөнки әле касан ул вакытта ул тормышка ашасак бит бул хыялыбыз. Шуннан һуң инде проектлантларны сакырды инде миңа, мин аларны сакырасаларга үземчә кисәткән булдым инде, ул шулай дип әйтүе бар. Һезин харайтыр инде, ул бик одакка китә, бик одакка китә. Һәм ул касан белән сак, касан бит аны тормышка ашыра аласак бит дип. Проектлантлар минең һезләй, Медхәт Закирович тыңлап утырдылар. Я, без тизгенә эшләр ул проекттан тиләр әйтән, ул әле йөрү бүленмәгән, алынмаган, оформлять ителмәгән, проектка задание бирелмәгән, проект төзелмәгән, нисәмә елга узган ул. Без аны бик тиз эшләбез. Шуннан ул бик кыйммәткә төшә. Башкортстан бай ул эшләр дип сыгарып. Һәм шулай итеп бына төп бина хакланып калды. Һәм менә ул проект буенча вышка тиге ул уртала кала. Вис тирәктән әйләндереп корпустар төзелде. Миннән һуңгы председатель шуны дәвам итеп, рәхмәт әлеге лабая Муртаза Габайдулловичка, ул акса бүлеп, акса биреп, менә ошо корпустар бүтәнһе шунда төзелделәр, кысырык йер булһа,
Allah'a şükür. Әлі iki телевидениелі hayat yaşayımında. Әлеге вакытта бик зур телеүзәк ошо бер урында. Элекке урында. Yaşayыр Allah'a şükür. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Хәерле иртә республика тапшыруы һәм бездә кунакта Тәлгать Нигъмәтулла улы Сәгыйтов, Рәсәйнең Башкортстанның атканыңгы мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры, Башкортстанның мәдәният министры, Башкорт ССРның телевидение һәм радио тапшырулар буенча дәүләт комитетының рәисе, журналистлар берлеге рәисе Хәнәк, Башкортстан газеталарының баш мөхәррире, Түрксой халыкара оешмаһында Башкортстан мәдәният министрлыгы вәкиле һәм 2003 елдан халыкты эшмән тәэмин итү дәүләт хезмәтенең укыту үзәге директор булып эшләй. Әле хаклы ялда үзенең ижад менән булышкан вакыты дип әйтергә лә мөмкиндер. Һәм әйтеп китәргә кирәк, Тәлгать Нигъмәтулла улы Ишембай районының почетлы гражданины. Һез Макар авылында туып үскән бик ихтирамлы кеше. Рәхмәт. Biz Ишембай районы дип киткәс бит инде. Һез ошо Ишембай яктарына әлеге вакытта кайтып йөрисезме? Кайтып йөрим. Бuna бик кеш булмаһалар, һуңгы 2 елда Хирәгәйдәдерәк билдәле сәбәпләр буенча битәбезгә лә әле яңрак кына мәктәбебезнең Макар урта мәктәбенең 150 еллыгына кайтып әйләндек. Ул зур байрам, зур вакыйга, ул Макар авылы өчен генә түгел, ул шул яктагы бүтә төбәк өчен дә зур вакыйга булды. Ул мәктәп 1872 елда билдәле Карамышевтар гаиләсе тарафынан төзелгән мәктәп асылган 2 еллык башкорт рус мәктәбе булып асылып эшен башлай. Һәм шуннан бирле Аллаһка шөкер бер туктавы эшләй. Күп кешеләр анда укып чыккандар, Зөбәй Тагылов булмаһынмы, Ялил Кийекбаев булмаһынмы, күп фән докторлары, күп язучылар, фән докторларынан Зәйнулла Габидуллин Макар мәктәбен биткән Фәни Вакил Мырзакаев, Фәрвәз Мырзакаев биткән, язучылардан Нугман Агай анда укып бетергән, Вафа Әхмәдиев, Раул Нигъмәтуллин дигән язучылар, Макар авылының үзеннән Әниса Таһирова билдәле, шагыйрәбез Сәсәния дип йөртәбез, Эльмира Сәсәнбаеваны, Галия Калимуллина унда укыган, тагын кайберләрен әйтә алмаһам, Абдуллина безнең университетта декан, вазифасында эшләп йөри, фән докторы, яшьләй генә 33 яшьтә фән докторы булган. Кайберләрен әйтә алмаһам, олдаштарымга гафу итсеннәр. Мин барыр тулкынланам бит инде. Шуңа күрә менә шундай зур мәктәптең юбилее булып үтте. Һәм ул мәктәптә миндә угыным, Аллаһка шөкер. Тәлгать Нигъмәтулла улы, безгә шылтырату бар, әйдә кабул итәйек. Һаумыһыгыз? Хәерле иртә, һез тура бәйләнештә. Хәерле иртә. Тыңлайбыз һезне. Мин Кадакаев Фәнил Шәмсетдинович. Тәлгать Нигъмәтулла Рак еллар бергә эшләдек. Аллаһка шөкер. Ул 2000 елда килде, мин аны хәтерләйм. Шундай яшь, мәдрәсәсле, шундай мәхәббәт егет, 38 яшьлек. Шулай. Бергә шулай эшләп алып киттек. Ул шуны истә калган, ул һәр вакыт кеше белән кеше һөйләште. Тавышын күтәрмәенсә, әтүйтен кайбер белән җитәкчеләр төрле вакыт була. Менә ул яшьләргә ихтибарлы булды һәр вакыт. Мин Тәлгатага әйтеп әйтәм инде. Алай әйтәң рәхәт. Күңелгә рәхәт алай әйткән. Ул яшьләрне күрде, шул исәптән мине инде радионың баш мөхәррире, шул телевидение баш мөхәррире булып. Шулай. Шуңсын Тәлгать Нигъмәтулла шәргә зур рәхмәт. Министр урынбасарлары булып эшләнә иде, Аллаһка шөкер. Шуннан тагы бер нәмә галимнең алдында монда ни ята? 2008 елда бит буклет чыгаргайнык. Телевидениенең 30 еллыгына. Телевидениенең 25 еллыгын байрам иткәнлек актерлар арасында хәтергедәдер инде. Әлбәттә хәтердә. Мин онда профсоюз комитеты рәисенем шуннан матур итеп оештырдык, шул хәтле һәйбәт үтте. Шуның белән әйтеп киттегенде. Төсле телевидение төсле тапшырулар алды. Ул 2001 елның 1 ноябрендә булган икән. Студияла, тулыганса 2005 елда 2005 турында мин һиләргә тырыштым, Мин дә шул нигә ярылган да. Рәхмәт. 2005 елның 1 февралендә тулыганса телевидение
төсле тапшыруларга күчкән. Шон һинең тагы бер нигез тагын батыш мына радио турында әйтеп тегеле, радиола оказывается 2006 елның 4 нейінде, апрелінде радио кыска толкындарда стерео вещаниега күчкән. Әйе. Монда һәйдән тырышлыгы, һәйдән ныгышмалыгы аркасында бит инде. Һәргә бу якынлашып килгән юбилейга якынлы бетә, мин ветерандар советы olarak da Рәхмәт. Тәшриф olarak da исәнлек, һаулык белән шулай һәр вакытында шулай булып калыгы. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Фәнил Шәмсетдинович дип официально түгел, ихтирам итеп, махсус Шәмсетдинович дип әйтеп куяйм әле, яме? Бик зур рәхмәт. Үзегезгә зур уңыштар, яме? Һаулык. Һеҙҙе бит инде Фәнил Шәмсетдинович дип әйтеп киткәс, һеҙгә яшьләй генә килгән белгестәрҙең береһе. Әлбиттә, әлбиттә. Бына ошо эфирға әҙерләнгән ваҡытта Флюра Ишбулатова менән һөйләшкәндә лә бына әле телевидение ул әйтеп киткәйне. Бик шундай йәштәр килгән заман ине дип әйткәйне. Бында телевидение ла һеҙҙең фото. Аллаға шөкөр. Әйдәгеҙ фотоларҙы ҡарап әйтеп Ул китәгеҙ. табиғи яңырыу процессы булалыр инде ул. Шуға күрә йәштәр дә күп килде. Ысынлап менә Фәнил Шәмсетдинов дөрөҫ әйтә. Йәш кенә ки ул тәүҙә баш редактор, баш түгел, өлкән редактор, шунан баш редактор булды, шунан урынбасар булды. Әйтәйек, Рәис Исмәғилев, ул режиссер булды, шунан баш режиссер булды. Әйтәйек, кемдер мына хәзер интибтә үтәмәйтендә. Монда ҡарай әле кемдер. Һәр хәлдә алар Әлфира Баргусова яшь кенә килеп, ул редактор ине, ул да баш редактор булып китте. Аллаға шөкөр, аларның һәр бер аҙаҡтан төрлө министрлыктарда урынбасарҙар дәрәжәләрен биләнеләр, андала ҡыҙыллыҡ китергәннәр. Шуға күрә мин алар белән һәр ваҡыт ғорурланам дип әйтәйемме, сөнки ғорурланмаҫлык түгел ине. Ә бында менә был фото, был Севастьянов, 2 тапҡыр Советтар Союзы герой, космонавт, бында беҙгә килгән ине телевидениеға. Әйткәндә, телевидениела осорында эшләгәндә минең фотом юҡ тиерлек. Бына бер нисә генә. Бына бында, оның янында теге яҡтан ана ҡатын ҡайтыра, сәскә тотҡан аныһы ҙур космос буйынса белгес Сандерҙың ҡыҙы Алиса Сандер. Аның эрһендә беҙ бик ихтирам иткән, оҙаҡ йылдар эшләгән телевидениела уның урынбасары Ғатар Шәйхетдин улы Имаев. Ул бик булдыҡлы, бик шәп кеше ине. Һәм һәр бер хәҙер һанап китә башлаһаң, анан да баш редактор тора, анан да директор РТЦ тора. Барыһын да хәтерләйһегеҙ. Бәй хәтерләмәй, алар белән бергә эшләнем. Тәлғәт Нимәтулла улы. Ана Мәннәй университеты авиацион институтының ректоры тора. Ана тегендә юғарыла Мавлютов дигән бик ихтирамлы, бик абруйлы Башҡортостан Союзда ла шундай ине. Ошо ваҡытта һеҙ фотолар әллә ни күп түгел дип әйтәһегеҙ. Бына ошо архивтың телевидение һәм радио тапшырыуҙарының архивын һаҡлау өсөн нимәләр башҡарылды, ул ваҡытта эшләндеме? Шундайыраҡ мәлдәр булдымы? Йүнәлеш ҡуйып, тип маҡсат ҡуйып, бәлки эшләнмәгәндер. Әммә ләкин барыбер бында булған бөтөн фотолар беҙҙең фонотека, фильмотека дигән нәмәләребеҙ була ине. Шуңа күрә алар анда йыйылып баралар ине. Аҙаҡтан алар хәҙер нисек эшләткәндәрҙер, аныһын мин тамам гына әйтә алмайым. Әгәр дә режиссер беҙгә тағы артабан фотоларҙы ҡуйһа, ҡарап китербеҙ бит. Әйе. Улар Моғай Яҙыусылар союзында. Юҡ, Башҡортостан гәзитендә эшләгән осор. Беҙ бында осрашабыҙ, ана халыҡ яҙыусы Зәйнәб апай Биишева менән. Аның янында Ҡәҙим Аралбай ултыра, ана тегендә Хәсән Назар баҫып тора, ана тегендә һаҡаллы мыйыҡлы Марат Байназаров баҫып тора. Ул рәссам менән әйткәндәй, Марат Байназаров минең 60 йәшлегемә тип әйтәйекме, минең улдарымдың һорауынса типме, әтием белән икәүһен бергә шулай рәсемен яһаны. Минең әтием һуғышҡа киткәнсә, аларҙың бергә төшкән фотоһы булмаған исектер. Шунан һуң инде был Маҡар мәктәбе фонында, мин уҡыған Маҡар мәктәбе фонында шулай төшөрөүҙе кәрәк тапҡандар. Һәм мин аларға гел рәхмәтлемен. Бында минең әтием менән әнием булды инде. Шунан
Артабан фотоны күрәдек. Монда тагы бармы? Ну, Рифтигонов тұрана язушылар мында көп. Ана Сулейман Латыпов тұра, ана Сәлман Ярмуллин тұра. Бына был фотола. Был Һеҙҙең фотола. йәш ваҡыт. Яштринде, Әйе. 9 класста оқығансақ, 9 класста оқығансақ, бына әнем, бына менің ағайым, бикке яратайын мен аны, жаңаның бына менің өләсәйім, әдірі көп кәләп тәйіріні фотографқа не мені насар түшірдігіз деп. Ну, неше енді фотограф насар болғандар, аны насар сығырған, шылай тұрып шағырып күліп алайын. Бына енді, тоже бик шатлықлы, бик көңілі хәл, бик әйе. Бұл 2000 жылда біз түзіп өттік Хәрби дан музейін республикала. Президенттің қушуы бойынша аны іштәнілер. Бик ауыр шарттарда іштәнілді музейі айырым бина қалықты әлігі еңі паркында біләгідер ана шының асқысын меңа түзіліштіресі етәксігі Асатуров меңа асқысын тапшырып тұра. Әргелі ана тыңда көрәгі Рафаэль Байдавлет хөкіметі етәксігі ана тыңда Толкачев тұра. Ана көрініп қала Мұртаза Ғайдылышта, алар бірге үйіріп қалғандан келіп. Мына ошо фотоға тукталып кетер кәрәк, бұл бик истәлекле фотолардың бірі. Һеҙҙең оҙаҡ йылдар эҙләнеүҙәрҙән һуң барып ҡайтҡан фото. Шулай. Эҙләнеүҙәр тип үҙегеҙ әйтеп китерһегеҙ. Был фотоның тарихы фотоның гына түгел, ул былайҙыр күрәһең. Беҙ әтебеҙҙе күптән эҙләйнек. Аның үлем ҡағыҙы килгәйне, ҡара ҡағыҙы. 1942 йылда. Деревня Будкина тип ятылған. Мен әтемді күргәнем булманы, ул да мине күргәнем булманы, но мине турды белеп, малай булһа Талғат дип исем ҡушығыҙ дип, васыят әйтеп киткән булды. Ул мин туғандан 3 ай үткәс, ул вафат булды. Шунан аны беҙ барып бер мәртәбә оло улым белән эҙләп тә ҡараныҡ Великий Луки өлкәһендә. Ну, ниҙә яҙылған, Похоронкала яҙылған ауыл уже юҡ тинеләр. Совсем ауылдар бар. Тозурая, Төбәләкәсә, фәлән түгән. Инде хәҙер өмөттөлә эҙгәйнек. Шунан шөкөр, шөкөр, интернет нәмәләр килеп сыҡтыла. Минең Азамат улым йәмәғәте белән ныҡлап тотондолар. Таптылар, Перезахаринлар күп булған ул ваҡытта. Әтимде алып барып күмгәндәр. Мекотин тигән ауылға. Беҙ 14 йылда булар biz асыҡланыҡ та, шунан хәҙер унда билдәле булғас, алар белән хәбәрләштек тә, беҙ анда барырға йыйындыҡ. Аларға беҙ барабыҙ дигәс, алар да әйттеләр, алып килегеҙ. Бына Алла бер 7 майда үҙенсә бер бәләкәй генә ниҙә ойоштырабыҙ пионерлары сығарып. Шунда тантана тип әйтәйекме? Тантана тип әйтһәң дә була. Һәм әйтеп китәргә кәрәк, ошо баҫтырып сыҡтығыҙ, ошо сәйәхәттән һуң. Шунан йөрөп Китап тип әйтһәк тә дөрөҫ буладыр. Бәлки китаптыр, бәлки брошюралар. Брошюра тиһәң, бик килеп ҙур. сығыуы. Бына бында бер фотолар да бар. Анда беҙ барҙык. Рус теле һәм башҡорт телендә. Был китап рус һәм башҡорт телендә. Бына беҙ дүртәүләшеп барғанбыҙ. Беҙ барҙык. Минең әтейемдең 3 буыны тип әйтәйек. Бына мин, Азамат улым, Салауат улым һәм Буранбай ейәнебеҙ. Ана тегендәге фотола күренгән, бына бында ла уныһы бар. Шунан ул бына бында 2 хатынның фотоһы бар. Ул 2 хатын, берһе ауыл советы рәисе ундағы, бына бында. Бер ауыл советы, берһе мәктәп директоры. Шул туанлык ҡәберлегендәге 1000 ярым кешене булар ҡарап, үҙҙәренсә сәскәләр утыртып, үҙҙәренсә буяп, нитеп кәрәк ваҡытында төрлө саралар үткәреп, алар эшләйҙәр ул ҡатындар. Беҙ аларға рәхмәт итән, аларҙы 15 йылда бында саҡырып алып килдек. Еңеүҙең юбилейini ул ваҡытта аларҙы бөтөн сараларҙа ҡатнаштырып, бына анда күмелгән 1000 ярым кешеләрҙең туғандары исеменән рәхмәт әйттереп, үҙебеҙсә шулай ниткән булабыҙ инде, баһа бирәбеҙ йәки билдәләйбеҙ, аларҙы бында саҡырып алып ҡайттык. Сөнки бындай оло йөрәк бу кешеләр әлбиттә ғүмер буйы шуларҙы ҡарап, шуларҙы үҫтереп, бүтәнләре шул тәрбиәләүҙәре үҙе бер мәртәбә. Шуға күрә бының яҙылыуы тарихы Рәлиф Мустаҡим улы Кинйәбаев Ағайҙыл редактор сағында Талғат Ниматуллович еңеүҙең юбилей етеп килә. Нишләп яҙмайһығыҙ? Яҙығыҙ тип ул көсләп дигәндәй мине яҙҙырҙы. Көсләп дигәндәй. Хәтер китабы. Хәтер китабы. Шуның мыны яҙғайным. Вағиҙелдә баҫтырып та сығырҙы. Бында мына шул юлдарда йөрөгән саҡтарыбыҙ инде. Шул хәтер китабы
Нейдәтәдә журнал булып сықты инде, шуның ике телдә лә без үҙебез өсөн генә, якыннары өсөн генә сыгарырга булдык. Һәм бuna шундай бер Йылдар аша һөйләшү. Әгәр дә телевидениеның бер әйтерле бүгенге көндә һәлкәнсә архив фәлләрендә булһамы, ни булһамы, мин уны хатта бүләк итә алам. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Тәлғәтең матур. Безгә тагыла шылтырату бар, бит кабул итәйек. Ул шылтыратуды хәерле иртә. Һаумыһығыҙ, кем безгә шылтырата? Һаумыһығыҙ. Талғат ағай. Ау. Талғат ағай. Һеҙ мине белмәйһегеҙ инде. Мин һеҙҙе бик һәйбәт беләм. Мин фәнил менән бер групп булыуҡының иң беренсе. Шул саҡта, потом юрсат бөтөп, 17 йыл федеральный судья булып эшләп ташланым. Һәр ваҡытта һеҙҙең илгә ғашиҡ булып ебет. Исемегеҙ әйтәһегеҙме, апай? Минең бер кешеләр һәр береһе истә. Һәр береһе истә. Әйтмәне исемен әле. Исемеген, ғафу итегеҙ, апай. Һеҙҙе туҡтатам, исемегеҙҙе әйтегеҙ әле. Культураға нисек ҡарайһа? Культураны шундай кешеләренән байытып булмаймы? Һорауығыҙҙы ҡабатлаһағыҙ, һеҙҙең исемегеҙ Зиләй бит. Исемегеҙҙе әйтмәй ҡуйҙығыҙ. Культураны шундай кешеләр белән байытып булмаймы? Зилә Фәниловна. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Ҡайҙа беҙ осраштыҡ тинегеҙ, ҡайһы йылдарҙан йөрөнөк? Һеҙҙең улығыҙ менән бер уҡыныҡ тинек. Аңланым. Бер төркөмдә. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Ярар. Бына шундай шылтыраты булды һәм һорауын, бына мин һорап, исемегеҙ кем тип ишетмәй ҡалдыҡ ахыры. Бына һеҙҙең тормошоғоҙ бай тип әйтеп киттек бит инде. Иң күбе нимәһе хәтерҙә ҡалды? Иң сағыу хәтирәләр. Барыһы хәтерҙә. Бөтөн тормошом хәтерҙә. Беҙҙә ҡайһыһын айырып әйтәһең. Ҡайһыһын айырып әйтәһең. Һәр бер мәле лә ҡәҙерлелер. Хатта ҡай ваҡыт күңел кителгән саҡтар булғанда, аныһы ла ҡәҙерлелер. Сөнки уныһынан да ниндәйҙер фәһем алып, артабан үҙенең тормош юлында, тормоштағы тәртибеңде билдәләйһеңдер. Һәр бере ҡәҙерле. Бында айырып әйтһәм, үпкәләтермен тип уйлайым. Кәлмәшемнең ҡайһы бер этабын. Беҙ бына һөйләшеп ултыраһыз, беҙгә режиссер әйтә. Ваҡыт әҙ ҡалды тип. Нисек инде Тәлғәт Ниғмәтулла улы, һеҙҙең менән шул хәҙәрем ваҡыт тиҙ үтә лә китә икән. Әммә бына шуны әйтеп китергә кәрәк. Һеҙҙең йәш ваҡыттарға, студент ваҡыттарға яҙмаларҙа ла ҡалдырған бит инде. Әнүр Вахитов һеҙҙең уҡытыусығыҙ. Ҡайҙан һеҙҙә Европасы тәрбиә тип һораған бит инде. Бит. Шуны әйтеп китергә кәрәк. Хәҙер ҡайҙан һеҙҙең балаларҙа шундай тәрбиә? Ярай, был дөрөҫ аңларҙар мөғәйен икәнне һөйләп китәм хәҙер. Ысынлап та Әнүр ағай мәрхүм гел шулай тоторғайны. Ул Ғафури районынан беҙҙең ҙур яҙыусыбыҙ, ҙур ғалимебеҙ, беҙҙә лекцияла уҡый торғайны. Шуның ул һарғылтыраҡ еҙле күҙлек кейеп ала. Портфеле булайын, ике ҡулы менән портфелен шулай тотоп ҡарап торған хәтәрҙән ҡарап торалайыҡ торған. Сәғитов, инде ҡайҙан анда Европасы тәрбиә? 2 минут ҡалды тинеләр беҙгә. Шунан ул әйтәйне, бына һиндә һәм Әхмәт Сөләймәновта бер йәндә айыуҙар араһында үҫкән менә ике кешелә ҡайҙан тип. Ҡайҙан тип мин нәмә тип әйтәйем. Атаһы үҫтем, әсәйем тәрбиәләне һәм мин күп кенә дәрәжәлә китап тәрбиәләгәндер мине тип әйтәйек. Мин бик уҡырға яратайым һәм һәр бер уҡҡан нәмәләрҙе үҙемә сағыштырып ҡарайым, былай булһа нисек булыр, былай шулай итеп, бәлки үҙемнең холҡомды бер төрлө урысса әйтмешләр регулировать иткәнендер әйтә алмайым. Әйтә алмайым. Һорауы матур миңә оҡшай. Тәлғәт Ниғмәтулла, һеҙҙең бына ғаиләгеҙ дә бик абруйлы, өлгөлө, бөтөн республика өсөн, бөтөн халыҡ өсөн. Хәләлифетегеҙ дә педагог бит инде, һәм улдарығыҙ ҙа тимәк, һеҙ матур тәрбиә биргәнһегеҙ, йәндәрегеҙгә, йәнсәрҙәрегеҙгә, һәм ул ҙур әһәмиәткә эйә, ҙур баһаға эйә. Шуның өсөн һеҙгә мына ғаилә бәхете теләйем. Рәхмәт. Шөкөр, шулай матур тәрбиә бирелгәндер дип уйлайбыҙ. Шөкөр, беҙ бик ҡәнәғәт беҙ балалар белән. Аллаға шөкөр. Уларҙа итәғәт, кешегә ихтирам, иман тигән нәмәләр бар шуға күрә. Һәм бер туҡтамай эшләргә яраталар. Һәм яҡынлашып килгән юбилейығыҙ маҡайнар ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең барығыҙға ла һаулыҡ, сәләмәтлек теләйбеҙ. Иҫән һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем.